Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бөрханова. 17 декабрьдә махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча хәлак булган ефрейтор Дамир Шихапов белән хушлаштылар. Соңгы юлга озату мәрәсиме энергетик мәдәният сараенда узды. Зәйлеләр махсус хәрби операцияда хәлак булган ефрейтор Дамир Шихаповны соңгы юлга озатты. Район башлыгы Разиф Кәримов мәрхүмнең әнисенең якыннарының авыр кайгысын уртаклашты. Дамир был настоящим мужчиной, героем. Он ушел одним из первых на защиту Родины и сражался на передовой линии. Ефрейтор Дамир Шихапов 2021 елның декабрендә контракт төзеп, махсус хәрби операциягә китә. Бу елның 31 октябрендә Луганск һәм Донецк халык республикалары территориясендә хәрби бурычын үтәгәндә хәлак була. Аны озатырга мәдәният сараена якыннары бик күп зәйлеләр килгән. Мәрхүм белән хушлашу мәрәсиме чәчәкләр салу белән тәмамланды. Дамир Шихапов хәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Югары дәүләт бүләген әнисенә тапшырдылар. Ул Яр-Чаллы шәһәре зиратында җирләнде. Адилә Бөрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Үзәй хәбәрләре. Зәйдә яңа суд рәисе билгеләнде. Әлеге вазифаны хәзер Рамил Бикмиев башкарачак. Бу хакта указны Россия президенты имзалады. Зәй шәһәр судына яңа җитәкче билгеләнде. Ул моңа кадәр Теләче районы судын җитәкләгән Рамил Бикмиев. Яңа җитәкчене коллективка тантаналы тәкъдим итү чарасында Татарстан Республикасы суд департаменты идарәсе, югары суд вәкилләре, район җитәкчелеге катнашты. Добро пожаловать в Заинск. Заинск очень эффективный, аккуратный, значит, где живут очень трудолюбивый народ, промышленный, сельскохозяйственный, город энергетиков, машиностроителей, нефтяников. Я буду стараться оправдать надежды, буду стараться и дальше стремиться развивать и Заинский суд в том числе. Поэтому огромное спасибо. Буду работать в соответствии с законом. Рамил Бикмиев Зәй шәһәр судына рәис итеп 6 еллык срок белән Россия Федерациясы президенты указы нигезендә билгеләнде. Аны коллективка тәкъдим иткәндә Татарстан Республикасы суд департаменты идарәсе башлыгы урынбасары Рамил Рамазанов һөнәри осталык сыйфатларына тукталды. Уңышларын бәян итте, алга таба да дөрес хөкем карарлары чыгаруда нәтиҗәле эшләвен теләде. 2014 елдан алып әлеге вазифаны башкарган Рөстәм Хакимовка намуслы хезмәте өчен рәхмәт белдереп, Республика судьялары советы рәхмәтен тапшырды. Узган җомгада Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында яңа ел чыршысын ачу чарасы узды. Олысы кечесе сәхнәдә барган чыгышларны күзәтте, чыршы утлары кабынуын көтте. Күңелле бәйрәм чарасыннан безнең репортаж. Җырлы биюле тамашалар белән Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркындагы үзәк чыршыны ачу чарасы узды. Бәйрәм төрле иҗат коллективлары чыгышлары, энергетик мәдәният сарае хезмәткәрләре сәхнәләштергән тамаша белән башланды. Яңа ел кунагы Кыш бабай белән әкият геройлары сәхнә янына җыелган балаларга аеруча ошады. Район башлыгы Зәй халкын киләчәк яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Яңа ел, яңа башлангычлар һәм истәлекле вакыйгалар елы булсын. Барыгызга да ныклы сәламәтлек, йортларыгызга иминлек, бәрәкәтле тыныч тормыш телим. Яңа 2024 ел белән с новым 2024 годом. Ура, товарищи! Мәйданга җыелган халык тын калып яңа ел бәйрәме бизәге чыршының утлары кабынуын көтә. Раз, два, три, Шул мизгелдән мәйдан төрле төстәге утларга күмелде. Сәхнәдә әкият геройлары катнашында тамашалар күрсәтелде. Районыбызның иҗат коллективлары чыгышлары бәйрәмгә аеруча ямьстәде. Адилә Бөрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Үзәй хәбәрләре. Хәзерге заман балаларын кичкенәдән киләчәк һөнәрен сайларга өйрәтәләр. Шул максатларда район мәктәпләрендә педагогика, авыл хуҗалыгы, медицина, энергетика тармагы буенча махсус класслар эшли. Аларның эшчәнлеген район оешма предприятиеләрдә тәэмин итә. Энергетик һөнәре белән якыннан танышу өчен укучылар Зәйгырысында булды. Шәһәр мәктәпләренең энергоклассларында укучылар өчен Зәйгырысында квест оештырылды. Станция хезмәткәрләре предприятие буенча малайлар, кызлар өчен кызыклы сәяхәт әзерләгәннәр. Энергетик тармагының асылы белән ГРЭС директоры урынбасары Рамил Галиуллин таныштырды.
Укучылар куркынычсызлык кагыйдалары буенча инструктаж үтеп, станциянең төрле цехлар эшчәнлеге белән таныштылар. Сәяхәт барышында укучылар ГРЭС музеенда да булдылар. Куәтле предприятие тарихы аңа нигез салучылар аеруча кызыксыну уятты. Укучылар махсус эш киемнәре киеп тирда да атып карады, предприятие хезмәткәрләре белән аралашып, аларның эш үзенчәлекләре белән танышты. Яшүсмерләр бер генә көнгә булса да үзләрен станция хезмәткәрләре итеп тойдылар. Бу сәяхәттән соң араларында бәлки энергетик һөнәрен сайлаучылар да булыр. Ел сайын Зей балалар музыка мәктәбендә Алтын башак җыр фестивале үткәрелә. Авыл мәктәпләре арасында талантлы укучыларны барлау максатыннан оештырылучы бәйге быел 13-нче тапкыр узды. Һәм ул укытучы педагог елына багышланды. Җыр бәйгесе хакында тулырак киләсе видео язмада. Сорсаз Баграж авылыннан Сандугач ансамбле Алтын башак җыр бәйгесендә беренче тапкыр гына катнашмый. Тәҗрибәләре дә зур, уңышлары да җитәрлек. Быел да зур өметләр баглап әзерлек белән килгәннәр. 15-нче елда беренче тапкыр катнаштык ансамбль белән һәм уңышлы гына чыгыш ясадык. Шуннан бирле ел саен инде без тырышып, уку елы башыннан ук шушы конкурсның үтәсен белә торып әзерләнәбез. Зей балалар музыка мәктәбендә Алтын башак бәйгесе 13-нче тапкыр уздырылды. Ул авыл җирлекләрендәге сәләтле балаларны ачыклауны максат итеп куя. Быелгы бәйгегә Бигеш, Түбәнбиш, Сорсаз Баграж, Сәвәләй, Гулькин, Бухарай, Александр бистәсе балалары кушылды. Чыгышлар рус һәм татар телләрендә яңгырады. Гулькин авылының кыңгыраулар ансамбле чуаш телендә җырлады. Җырга кушып чуаш халык бию хәрәкәтләре дә бик теләп өйрәндек диләр. Дети, конечно же, с удовольствием готовились, им нравится. Вот мы изучали движения чувашские. Я считаю, что это хороший вклад, чтобы у детей это все сохранилось. Все чувашские движения сохранились, произношение. Яшь башкаручылар чыгышын таләпчән жюри күзәтте. Алар җырчыларның тавышына, җырны башкарганда образга керү осталыгына һәм репертуарга игътибар бирделәр. Һәр ансамбль төрле дәрәҗәдәге лауреат исемнәренә лаек булды. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.